Темабызны дәвам итеп, медицина хезмәткәрләре көненә багышлап, Салават күбере һәм Сабантуй журналлары Республика балалар психоневрология шифаханәсендә бәйрәм уздырды. Матур мизгелләр алдагы репортажда. Республика балалар психоневрология шифаханәсендә дәваланучы сабыйлар Салаватик проектын беренче тапкырына күрсәләр дә бик яратты. Кушылып җырладылар да, биделәр дә, үзләре дә концерт программасында катнаштылар. Вы словно ангелы в белых халатах стоите на страже здоровья детей. Пусть процедуры и мало приятно, но ведь здоровье важней. Бу бәйрәмдә уларны дәвалаучы табиб апалары, медицина хезмәткәрләре ял итте. Безнең республика балалар неврология шифаханәсе балаларны 3 яшьтән һәм 14 яшькә хәтлек дәвала алабыз. Монда балалар ята Казандан, безнең республикадан һәм икенче регионнардан. Бүтән дәвалаулар, процедуралар безнең санаторийда бушлай. Шуның өчен әниләр безгә бик күп шалтырата килә. Монда и балаларга безнең санаторийда бик ошый. Табибларны медицина хезмәткәрләре көне белән котларга Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Садыйков килде. Салават күпере һәм Сабантуй журналлары хезмәткәрләре балаларга ярдәм йөзеннән шифалы бүләк хәйрия акциясын оештырып, бер атна эчендә канцелярия товарлары, өстәл уеннары, китаплар җыйганнар. Без атна буе шифалы бүләк акциясын үткәрдек һәм журналистлар һәрбер теләгән кеше нидер әйберләрне балаларга килеп, күчтәнәчләрен алып килеп, канцелярия товарлары, уенчыклар булды, тапшырды. Менә шулай итеп без балаларның дәвалануыннан тыш, әле вакытлары файдалы үтер өчен менә шундый акцияны үткәрдек. Һәм хәзер инде алар буш вакытларында рәхәтләнеп рәсемнәр ясап, пластилиннан төрле әйберләр әвәләп вакытларын файдалы уздырыр дип уйлыйбыз һәм безнең бүлекләребез чын мәгънәсендә аларга шифа китерер дип ышанасы килә. Чөнки балалар без иң кыйммәтле, иң кадерлеләр безнең өчен. Аларның сәламәт булулары безнең иң зур хыялыбыз һәм максатыбыз булырга тиеш. Сабыйлар чүлмәк вату, капчыкта сикерү, су ташу кебек уеннарда катнашып, бүләкләр утты. Чара бик күңелле узды. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.